Оңайлы, матур, еркін, нинди урам яңа сулыш алашақ? Яр бойына қадар езіп шыға алмады, түбән камылы су түбіне кеткен. Изгілік құлу, яқшылық ішлеу. Рамазан такси шәхәр мұсылманларына қызмет көрсетті. НТР каналында яңалықлар программасы. Студияда Рустам Асадуллин. Хәйірлі кеш! Тизден Түбән Камыда Тынышлық проспектында оқшаған уран барлыға келешек. Сөз Первопроходцев урамы турында бара. Шушы күннерде бириде құлашлы реконструкция башланашақ. Барлық іштер келесі елінің жәйінде тамаланашақ, дипланлаштырыла. Бұл хақта күшме отырыш вақытында шәхәр башлығы Айдар Мешін білдірді. Түбән Кама мэры Ойдар Мечин махсус делегация белән 2 километр узды. Олар Первопроходцев урамында һәр метрны қорап чыктылар. Тиздән бирдә төзекләндерүчеләр башланачак. Биналар, газоннар тәртипкә китереләчәк. Бу урам шәһәрнең тарихы визит карточкасы булып тора. Без үзебез һәм шәһәр оешмалары алдында бер максат куйдык. Первопроходцев урамын Тынычлык проспекты кебек төзекләндерү. Бу урам тонып булмаслык итеп үзгәргә тиеш, ди Ойдар Мечин. Хәзер юлның бер өлешен ремонтладылар. Биредә төзекләндерүчеләре 2014 елда ук башланды. Бүген эшләр дәвам итә, планнарда шишмәне дә тәртипкә китерү. Мин пионер булган чакта монда ничек су җыялар дип уйлаган идем. Күрәсең, ул бик тәмле булган. Әлбәттә, бу шишмәне төзекләндерәбез, ди Түбән Каммары. Юл ремонты быйыл тәмамланырға тиеш, ә Первопроходцев урамын шушы көннәрдә төзекләндере башлыйлар. Барлық эшләрне шәһәрнең 50 йылығына төгәлергә ниятлиләр. Әлбина Вәлиева, Әдилә Сиразова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Карабельне урамында шираттағы юл транспорт хәләкәте. Бу юлы Нива автомобиле руле артына утырған берәү, җәяүлеләр өчен қаралған урынынан юл аша чыққан 50 яшлык иратны бәрдергән. Нәтиҗәдә зыян күрүче баш мисселкенү диагнозы белән хастаханәгә озатылған. Түбән Камыда тагын бер кеше батып үлгән. Әлеге фаҗига Иске Камыда булган. Ике ират балык тотарга дип елганың икенче ягына барган. Кайтканда аларның көймәләре чишелгән. Шунда балыкчылар ярга кадәр йөзүп чыгарга булган. Тик шәһәрдәшләрнең берсе суда калган. Аның үле гәүдәсе бары тик берничә көннән соң табылган. Түбән Кама мэры шәхси сораулар буенча гражданнарны кабул итте. Шәһәрдәшләр торак шартларын яхшырту, айрым әйткәндә торак йорт территорияләрен төзекләндерү, капиталь ремонт һәм башка проблемалар белән килделәр. Айдар Мечин мөрәҗәгатьләрне тыңлап, халыкка ярдәм итергә вәгъдә итте. Бу юлы кабул итүгә 11 кеше килде. Алар арасында Түбән Кама, Кама аланы бистәсендә яшәүчеләр. Әйтергә кирәк, шәһәр башлыгына сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә 39 17 17 телефоны буенча язылырга мөмкин. Изге Рамазан ойында һәр кем изгелек эшләп кешеләрне сөендерүне үзенең бурычы дип саный. Шулай итеп, хәйрия такси күркәм традиция буенча Түбән Кама мөселманнарына хезмәт күрсәтә. Машина йөртүчеләр таравих намазыннан соң чыккан өлкән яшьтәге шәһәрдәшләрне өйләренә бушлай кайтарып куя. Игелекле акция турында алдагы материалда. Тынгы мәсҗид балкып тора, айрыча Рамазан айында. Өстен яуып торган яңгыр да иман йортка тагын да матурлык истей. Бу вакытта бирдә хәйрия такси җыела. Тәравих намазыннан соң машина йөртүчеләр мөселман кардәшләрне өйләренә кадәр бушлай йөртә. Алар рәхмәт җаусын, шу хәтле уңайлы, шу хәтле рәхәт. Алар Алланың рәхмәт җаусын, эштән кала-кала. Безне шундый хөрмәтлиләр, Аллаһ Таала үзләре хөрмәтләсен. Рамазан такси Түбән Камда ел саен эшли. Ул яшьтәге Түбән Камлыларны мәчеткә йөрүче гап-гади егетләр өйләренә кайтара. Алар белдергәнчә, Рамазан ойында изгелек эшләү бик саваплы гамәл. Балалар, менә яшьләр бик матур йөрсәләр бар. Бөтен үйләрне барыбызны да менә. Бунда калдырмыйлар. Бер ул кигән балыкны берсен дә калдырмыйлар. Аллаһның рәхмәте булсын. Нинди вакытыш ни булса да, алхамдулиллах шөкер. Яшьләребез Аллаһга шөкер. Сәхәргә тизрәк ашыгып-ашыгып китәбез. Аларда шундый мөмкинлекләр бар. Бүген әлеге акция Түбән Камда гына түгел, барлык республика буенча да уза. Әлбина Вәлиева, Фәнис Кадыров, НТР яңалыклары.
Татарстанда парклар һәм скверлар йылы дәвам итә. Аның кысаларында Түбән Камада ике территория төзекләндерелә. Шуларның берсе Габдулла Тукай исемендәге парк. Биредә велосипедчылар юлы, балалар өчен уен мәйданчыгы урын алачак, брусчатка салыначак. Шәһәрдә тагын бер сквер тоны булмаслык итеп үзгәрәчәк. Сүз кояшлы алан, спорт һәм гаилә йылы паркы турында бара. Барлык эшләрне август айында тәмамланырга ниятлиләр. Түмәндә татар милли сәнгате фестивале узды. Башкорт дәүләт опера һәм балет театры янында 7 кыз фонтаны ачылды. Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышында булган әлеге һәм башка вакыйгалар турында татар дөньясы рубрикасында. Түмәннең төзүче милләтләр мәдәнияте сарайында Нур өлкө татар мәдәнияте фондының 15 йыллык юбилейына багышланган татар милли сәнгате фестиваль узды. Өлкө сәхнәсендә теләгән һәркем үз сәләтен күрсәтте. Бәйрәмдә үзешчән артистлар һәм кул эшләре осталары да катнашты. Башкорт дәүләт опера һәм балет театры янында башкорт халкының фонтанын ачу тантанасы үтте. 7 кыз фонтаннан ниһаять су ургылды. 2 метр биеклегендәге бронзадан ясалган скульптура композициясе төрле төсләрдә нурлана. Янәшәдәге экранда билгеле лирик бию күрсәтелә. Бөек Болгар деген инглиз тілінде дүния көрген китап тәғдим етілді. Сыйфатлы қағазды 400-ден ортық бетлі босманың тиражы 1000 дәне. Ол өз ішіне 4000-ге яқын иллюстратив материал сыйдырған. Берді түрлі түбәклерден 20-ләп ғолимның фәни қызметлері орын алған. Сахалин шәһәрендә 10-нчы мәртәбә Сабан туызды. Соңгы елларда бу бәйрәм халык арасында елдан-ел популярлаша бара. Былгы чарада 2000-нән артык кеше катнашты. Сабан туй һәр вакыттагыча күп төрле уеннар, ярышлар белән үрелеп барды. Гадәттәгечә, яңалыклар программасы ахырында сезнең игътибарыгызга сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. Иртәгә Уразаның 16-нчы көне, кояш 2 сәгать 55 минутта чыга. Димәк, сәхәрне 2 сәгать алдан тәмамларга кирәк. Ифтар 20 сәгать 19 минутка туры килә. Бүгенгә менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин, сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 3 июль көне Түбән Камада алмашынучан болытлы һава торышы саклана. Яңгыр яу ихтимал. Көндез температура 17-18, төндә 15 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 миллиметрын тәшкил итә. Җил көньяктан секундына 2-4 метр тизлектә.